Güzel qara, quyan kuşlaşı. Demek qırğa barabız. Ura! Şitten altın taptım desең, şınlıqta baqır шығар. Туған туфрaqның алтыны ул алы бақыршыда. Xayrlı günler, hürmetli tamaşaçılarыбыз. Шәүкәт Галиев сүзләре белән башлап җибәрдек. Ни өчен дигәндә, без бүген Шәүкәт Галиевның, Татарстанның халык шагыйренең кече ватанында. Һәм безне кунакка чакырды үзе янына, авылның агабисе Гөлфира апа Гатиятуллина. Ул гомер буе шушы авылда яшәгән, биредә эшләгән, биредә әле Аллага шөкер парлап Шәүкәт абый белән гомер итәләр. Гөлфира апа, хәерле көннәр. Рәхмәт, сезгә дә хәерле көннәр. Гөлфира апа, менә без бүген сезнең янга килдек, кунакка бит инде әйме. Бик борынгы югалган, инде югалган шигырьләребезнең берсен күрсәтергә, өйрәнергә, сездән өйрәнергә, ул да булса көлтә бәйләргә өйрәнергә. Гөлфира апа, балаларга менә Рәзилә белән Ризалә инде эш барышын өйрәтерсезме? Өйрәтербез, Алла бисал өйрәтербез. Мин үзем шушы Апас районы Алыбакыш авылында туганмын. Гомерем буе шушында эшләдем, шушында гомер иттем, шушында парлап яшәдек. 80 яшенә җиттек. Көлтәсен дә бәйләдек, урагын да урып карадык. Кичкенә чагында әнкәй 10 яшендә мине уракка алып чыгадыр иде. Урагын да эретте, башак та җыйдык, утын да тарттык, пешен дә кайттык, көлтә дә бәйләдек, сыер да саудык. Әлхәмдулиллаһ шөкер, эшләмәгән эш калмады. Әйе. Гөлфира апа, сез хәзер инде безгә күрсәтерсез, өйрәтерсез, без шулай ук үзебезгә ярдәмчегә чакырдык. Алы Бакырчы авылы мәдәният йортының директоры Ландыш апа Муталлапова. Ландыш апа да шулай ук ул ширкәтчесе булмаса да, ул да белә булып чыкты көлтәләүне. Эшне башлыйбыз. Тамашачыларга әйтәм, эссе 35-40 градус эссе. Шуңа күрә әйдәгез җәмәгать, башлыйбыз. Башлыйбызмы? Кызлар, әйдәгез. Әйе, эшләйбез, кызым, эшләй. Яхшы иттереп, кешегә жараклы иттереп эшләйбез. Типтән урыгыз менә шулай иттереп урадырыйк. Менә сез дә шулай өйрәнегез. Үскәч сез дә шулай эшләрсез. Шулай менә матур иттереп, менә молодец. Менә кызым, белеңме, менә хәзер шушылай бәдәрегез менә шушылай. Менә Pişenligine şulay kültəyi. Pişenli de menə urğan arışlar urabız. Urğan arışını da menə şulay beyləririk. Menə 1-2 uç alabız da urğan arışını. Menə şulay beyləb, menə şulay itirib qoyabız da. Menə şulay itirib. Üstünə mi? Əgər şu bağı üstünə qoyabız. Zorlar elimi kıltayla böyle bir şey değil. Pişenin yüzüne veriyoruz. Bana bu kıltay oldu. Bana bu arış urganıydı. Arış urgan evi. Bana bu kıltay oldu. Bana şu şurayı itirip bırıp koyabız. Bana şuraya bırıp koyadırıyıq da bu arış kıltaysı oldu. Pişen bu milyar bu arış kıltaysı oldu. Bana şuraya bırıp koyup şuraya tıkıp koyadırıyıq da. Anı mene arış kıltayları mene şu şurayı içini dörtüne oturtup koyalarıydı. Onun başı iste buldurga tiyir. Niçin iste? Ol kibe, kipkeşten anı tabağa şöyle mene balay ittirip soğup suğalarıydı. Şundan iyigen düşediriyi. Busu andır tabağına koytkan. Әйе, andır tabağına koytkan. Demek mene olabız şu şey. Әйе, olabız. Bağlar siz şişsiz mi? Әйе. Bula cankam seni, bula senin ustaşı yer. Yemine şöyle bir uzun olsun için aslında da tağın Onu tağa şuraya jalgıybız. Mene şuşlayıp, bundan tağın beylep gidesiz. Mene şuşlayıp. Un bağı bilen beylep koytadırıyıq ormandan külten. Un bağı bilen. Mene şurayı tizep koyadırıyıq. Un bağı ul külten mene bulay buladırıyıq. Munçak eti buladırıyıq. Kişilik munçak. Onlardayın da ne şuşlayıp koyadırıyıq da. Biz koşup mene bu matur kızlar gibi şağında enkeylerge yerip yediriyik bir kırgı. Şurayı. Uzun bir ellenirse aslında ağırlığı şu hikaye. Yok. Ciddi sen zambulda. Mene xəzər şuşunlarga pişen koyabız. Kim kutma kutar alayındı. Mene indi xəzər bir kutar alam indi. Əzrəkdə yarıyında yemine şundan 1-2 uç alıp koyuyoruz. Ona tege urganı kuşan da yarı urgan. Kızım mesimini koy. Mene şulay ittir ural. Mene hadi bulay ittir mene şulay ittir. Mene şulay ittir de mene şulay bir deme.
Менә шулай иттереп. Менә. Менә ул шишелми. Менә аны менә монда тап куябыз. Менә. Менә. Аннары менә шулай иттереп көлтә белән күтәреп кайтадырык. Так, менә булды сиңа. Сыерларга шатырга. Хәзер менә шушыны инде, бу бит инде безнеке генә кешелек булды. Ул вакытта инде күп булган. Менә шуларны, менә шушындай уфалла арбасына. Уфаларбасына тиеп алып кайтадырык инде. Шунага тиеп, тартып алып кайта торган инде. Гөлфир апа, инде менә безнең бит инде бүген бүтән шартын китердек. Әймә, хәтта ки уфалла арбабызны да алып килде безгә ландыш апабыз. Хәзер менә төп инде элек үзегез эшләгән чордагы шикелле Гөлфир апа сөйләсәгез иде. Менә көлтәләрне ясадыгыз. Шуннан соң уфалла арбасына тиеп, аларны алып кайта идегез. Алып кайта идек тә, үгә алып кайта идек сыерларга. Пешерни тиегез шунда. Бу. Тиегез шунда. Во, менә. О, менә монда да бар. Менә ансыз урырак инде менә. Во. Көлтәләр хәзер төшеп калмыймы? Әзерәк булса төшеп калмый, күбрәк тиесең обязательно бәйләргә кирәк. Алар тәгәрәп төшеп калалар. Ну, улай әзгилә төшеп калмый. Әзгилә бәйләмәсәң дә була. Бәйләр өчен җеп була инде арбада. Әйе, җебе була. Менә шу җеп бәйләп кайтадырык. Инде эшләп бардык. Дип саныйк инде әлбәттә бигә ормадык дөресен әйткәндә әйме. Чөнки озак эшләмәдек. Ләкин инде менә иң күңелле чагы Гөлфир апа шушылай әбәт ташырга утыру иде. Ничек иде сезнең? Менә сез бала бит инде 12-13 яшьлек. Иң күңелле чак әниләр алып киләдер инде шушылай пиш бәрәңгесе. Пиш бәрәңгесе. Пиш бәрәңгесе. Җомырка пешерәләр инде. Җомырканы күп пешерми. Инде анда 1 2 анда җомырка юк. Җомырка ашарга. Ул җомырканы заданиягә бирергә кирәк. Безгә алар чөнки җыялар. Сөтнең дә куйысы түгел зәңгәр генә безгә каймагын җыеп хөкүмәткә бирәләр. Әпи булса инде берәр телем инде кыяр аппаратыгы инде, кыярлар аппаратыгы ягыргә инде. Менә шуларны әнкәйле ура урганда утырып ашыйдырык. Аннары әнкәйле белән абыйтны ашыйдырык инде. Менә сез әйттегез катыклы сөт дип. Әйе. Гөлфир апа, ни өчен сөткә катык кушканнар? Шесен китермесен, шесен китермию. Сөт белән катык алып Сөт белән катык алып барадык. Сөт үзенә ашыйды, ул катык белән ашаса да икенче төрле була. Ашаса да тәмле була. Менә шулай яшәп тозга маны башыйдыр яганы. Анардан да тәмле бер нәрсә булмый. Ул вакытта тамаклар туеп ашарлык юк инде кызлар. Әле Гөлфир апа, безнең дәвәнләр сөйләре әгәр дә саклап тормасаң, шушы җомыркаларны, бәйләнгеләрне Карга күтәрә китә. Гөлфир апа бер бәйләнге, сиңа да бирәм. Рәхмәт. Карга күтәрә дә китә. Ризыксыз каласың, ашый алмыйча аш кайтасың. Аш каласың. Саны сакладыгызмы? Ризыгызны. Сакладык та аны инде үләннәр арасына, шу көлтәләр арасына тыгып куядырык. Әйе, карга итмәсен өчен. Көлтә астында анда кыртлар Кірмей инде, улар да кірмей инде, ул бит озакка бармый инде кызлар, узакка бармый. Аны менә иртә белән сәгать 8дә барсак, 12 яртыларда утырып ашыйдырык инде. Аннан соң абит ташыйбыз инде утырып. Гөлфир апа, менә шундый эсселәрдә ничек кызусук иде ул сезгә? Сугса да шулай кайтканда, торганда тагы киткән аным. Менә шундый аның заманы шундый. Анда эшләргә. Теләсәң ишәсең анда. Кызусугамы син авырысыңмы анда? Ул вакытта ызбаларны тымалап кына пишкә ягалар иде. Пишкә дә жатырмыйлар иде. Эшкә барырга кирәк иде. Эшкә барырга, обязательно барырга. Анда акча бирмиләр. Менә кагазгә бер таяк. Менә шунага эшләделәр. Әле Гөлфир апа шул вакыт эчендә арып утырмаганнар бит инде, әле мен шушы арып утырмаган. Без инде әнкәйләр утырганчы берәр җомырканы бәрәдер инде. Әйе, җомырка ашаганда Авыртмыйда калган. Маңгайга сугалар шулай җомырканы. Кызык иде. Бер-берсен кытыртып, үртәшеп шулай үзләренә җавалганнар инде Гөлфир апа бит. Әйе, шулай җыелышып утыралар, болай аерым-аерым гына утырыш юк инде, шулай күрше тирәдәге хатыннар җыелышып шулай утыралар инде ашарга. Күңелле кызык инде. Жаңалыклар сөйләшкәннәр. Ашта булганнар, ну заманы да ул вакытта кызык булган. Дус яшәгәннәр, тату булганнар. Тату дус яшәгәннәр. Шуның хәлен белгән.
нәрсәдер алып килгән машинага. Алып келелер, бетерсе алып келелер. Гөлфир апа, әміне бұл күлтәләу қошан аннан соң бітті? Бұл күлтәләу қойсы жырны деп әйтә алмыйм инде. Ул күлтә гомер буе бетмәде ул. Үзебез өчен алып кайтырга без һаман күлтә бәйләп алып кайттык. Һаман ул бетмәде ул күлтә Руфия. Аны һаман күлтәне бәйләп алып кайттык. Потому что тереккә кирәк, терек ашатырга кирәк. Ул вакытта процентлар бириш юк. Менә шу күлтә күтәреп, үзең үлән җыеп, менә шулай бер сыерны асрап чыга торган юк. Анда бер ике башларык булганда инде. Тәмне? Кылда. Тәмле, ул кырда бик тә тәмле бәрәңгә, бик тә тәмле. Табак туйгач, биеп таладыр, шунда без бейгәннәрне карап торалар, аларда селкенәләр, шунда кашыклар. Бас әле әммәгелсем идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Бас әйдә әммәгелсем идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Бас әйдә әммәгелсем идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Басуыңда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Басуыңда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Менә шулай. Молодец. Молодцы кызлар. Барыбыз да молодцы. Менә шулай жал итеп утырганнар инде. Шулай жал итеп утырганнар Эшләп да, киткән аннан өчен. тагын эшкә торалар инде. Аннан тагын уракка тотыналар инде, тагын урак уралар, көлтә бәйлиләр. Кайтырга вакыт җиткәч, үзәренә күтәреп кайтырга көлтә бәйлиләр. Менә шулай итеп тормыш итеп ятканнар инде алар. Эшләргә дә эшләргә, эшләгәннәр дә эшләгәннәр. Бик озак утырып булмас, бик күңелле утырабыз, Кызыл. ләкин бик эссе, инде 40 градус бардыр, әйме чынлап та кояшта. Шуңа күрә без инде тамашачыларыбыз белән саубуллашабыз. Барыгызга да исәнлек, саулык, күңелле, ямьле җәйләр телибез. Рәхмәт сезгә дә шушы сугыш чоры вакытларны искә төшергәнегез өчен сезгә дә бик зур рәхмәт. Бергә сау булыгыз. Сау булыгыз. Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Көлтә, көлтәләү, уфалла арбасы, ашъяулык, урак,